Хәерле көн, кадерле дуслар. Бу күргәзмә безнең өчен бик кадерле. Без Питердагы үзебезнең милләттәшләребезнең иҗатын көтеп алдык. Бу күргәзмәдә катнашучы рәссамнарны без инде шактый беләбез. Аларның кайберләре безнең бинада да, Казан шәһәрендә дә үзләренең иҗат отчетлары белән чыгышлар ясаганнар иде. Ул безгә барыбызга да вакыйга буларак хәтеребезгә кереп калды. Ә инде менә биш рәссамның бергәләп җыелып, бирегә иҗат отчеты белән килүе, ул безнең менә Питерда бик әйбәт эшләп киткән вәкиллекнең дә инициативасы, аларның хезмәте. Ринат Вәлиуллин ул биредә. Ул безнең конгресс өчен шулай ук ят кеше түгел, конгресс әле Ел элек кенә ул конгресста минем урынбасарым булып эшләгән иде. Ә менә хәзер Питер каласында безнең татар тормышын, татарларның тормышын көйләү белән рәхәтләнеп шөгыльләнә. Менә шуңа иҗатчыларга да аның җиле тигән, менә аларны бергә җыеп алып килеп, бирегә китерүе аның аның ярдәме белән эшләнде. Бу күргәзмә Бөтен Петербургның гүзәллеге сиңа Казан дип атала. Монда биш рәссам, биш нәккаш үзләренең менә бүгенге тормыш тарихыбызга, татар темасына багышланган әсәрләрен алып килгәннәр. Алар Милли мәдәният үзәгенең күргәзмәләр залын яктыртып җибәрделәр. Һәрбер рәссам артында Адхамов, Бахтиярова, Сәет Бахтина, Илдус Вахитов, Рашид Хиләҗев. Һәрберсенең артында гаҗәп зур мәктәп, академик мәктәп. Алар зур, көчле белем алган шәхесләр.